MTV. Исән Малсу, сыр булып калсын тапшырында сине сәламләүемә бик тә шатмын. Исәнмесез? Безнең тапшырны караган булсаң, син беләсеңдер инде. Мин сиңа сорау бирәм, син миңа җавап бирәсең һәм инде тапшыру ахырына безнең арада бер генә сер дә калырга тиеш түгел. Шулаймыни, сыр булып калсын дигән тапшыруга килдем дип уйлаган идем. Серләр булырга тиеш түгел икән. Аңлашылды. Беренче сорау, менә сез әле күптән түгел генә ялда булдыгыз. Вьетнамда, ялгышмасам. Ничек сезгә бу ил, Азия илләре гомумән сезгә ошыймы? Төрлечә була, инде без шундый север полосасында яшибез дип әйтсәк тә була. Салкында, шуңа күрә җыл якларга барасы килә әлбәттә. Балалар күбрәк инде. Шуңа күрә без Вьетнамны сайларга булдык. Вьетнамда беренче мәртәбә булдык. Без бик канәгать, бик ушады, бик матур гына ял итеп кайттык һәм инде аның Вьетнамга баруның сәбәбе шулай ук туры перелетлар бар инде Казаннан, Мәскәүдә утырмыйча гына туры Вьетнамга килеп төшәсең һәм шулай ук кайтып та җитәсең. Әлеге ил сезне, сезнең гаиләне нәрсә белән шаккатырды? Шаккатырды дип хәзер бит инде кешене бик шаккатырырга авыр. Без сирәк түгел йөрибез. Шуңа карамастан Вьетнамда үзенең культурасы бар. Кешеләр бик ягымлы, бик ачык. Һәм инде сервис ошады, шулай ук кояшы, диңгезе дип әйтик, ризыгы үзенчәлекле. Шуңа күрә без канәгать булып кайттык. Димәк, сиңа экзотик ризыклар ошый инде. Күпләргә бит ул Мин күбрәк мин экспериментлар ясамыйм, мин балык жан. Шуңа күрә безнең өйдә гөл без өйрәнгән балачактан ук балык ашарга, шуңа күрә мин күбрәк төрле балыклар ашап карадым, креветкалар, шундый морепродукты. Гаилә белән бардык дисең, гаиләң белән таныштырып кит әле. Гаиләмдә 3 ир-егет. Беренчесе минем иптәшем Радик, олы малаем Әмир һәм Султан. Беренче класска җыенабыз, 6 яшь тулды. Менә шулай дүртәү яшәп ятабыз. 15 ел. Радик белән кавышканыгызга ничә? 15 ел бергәләшеп яшибез. Мин инде әйтеп узганымча, яшь булганда элекке уйлыйдым, әйтәм, ничек кенә кешеләр яшиләр икән шулай 10 ел, менә әйтәләр, без 10 ел бергә дип. Мин эчемдән генә уйлап куя идем. Ой, бер кеше белән 10 ел яшәргә мин алай булдыра алмам дип, кияүгә китәргә теләгем дә юк идем, әйтәм, юк, бер кеше белән мин шуның хәтле яши алмамын дип уйлыйдым. Ул менә үзеңә туры килә торган кеше булмаудан булгандыр инде. Үзеңнең кешеңне очратсаң, күңелеңә якын, йөрәгеңә ятышлы ята торган күңелләр бергәләшеп яши торган кеше булса инде, әлбәттә, шушы вакытта сизелмичә китә, узып ул еллар, менә кичә булган кебек безнең туйыбыз. Нинди сыйфатлары белән Радик сине үзенә каратты? Белмим, беләсезме, менә айрым ниндидер сыйфатларны әйтеп узарга җиңел түгел. Менә просто кеше белән җайлы. Сизмичә дә каласың, гомер үткәнне ничектер менә уртак уйлар, тормышка караш бер ниндидер уртак, һәм инде принциплар бердер дип уйлыйм. Анарсын ул бик Радик ул бик игътибарлы. Ул хатын-кызларны хөрмәт итә белә. Менә мәсәлән, мин кеше алдында ничектер кычкырып, ниндидер начар сүз, ямьсез сүз әйткәнен хәтерләмим. Төрле хәл була, әлбәттә, инде үзара. Менә инде ниндидер ямьсез сүз әйтеп, кеше алдында дәрәҗәңне төшереп, дырфакланып итә торган гадәте юк, һәм ул бөтенләй берне юморга әйләндерә. Кайчак мин ачылып та куям, әйтәм, ну туктыйсыңмы син юкмы, мин бит инде менә әле хәзер серьезно дип куям инде, ул гел шаярып, юморга биреп җибәрә, шуның белән ничектер җайлана ситуация. Һәм минем малайлар әтиләренә карап шулай күбрәк юмор хисләре туа инде менә үзарада гел ниндидер шаяру белән, юмор белән без сөйләшәбез иде.
Менә алсу җитте, гастрольгә бүтән бармыйсың дигән чаклары булдымы? Юк. Андый бер булганы юк. Бер кайчан да әйткәне юк, бер кайда бармыйсың дип. Кайчак мин үземдә әйткәнем бар, менә арган чаклар булгандыр ул. Менә нишләп син өстәлгә сугып әйткәнең юк, менә барма, всё, мин сине җибәрмим дип. Ул миңа әйткәне бар шулай. Әгәр дә мин сиңа комачауласам, әгәр дә мин сиңа менә шундый киртәләр куйган булсам, син бәхетсез булыр идең дигәне бар. Шуңа күрә мин күрәм, бу синең эшең, син шул эшең белән яшисең, эшеңне яратасың, шуңа күрә мин сиңа киртә куярга тиеш түгел дип. Балаларыңа тиешле игътибарны бүләм дип саныйсыңмы? Юк, әлбәттә инде менә әни кеше ул бит бераз үзенгел ничектер чувство вины дип әйтәләр бит инде, әйме? Менә психологлар әйтә, әни өчен ул нормальный процесс дип әйтик. Мин укыган да бар китапларда, менә әни ул үзен әни кеше тәнкитли, шулай бит. Менә мин балалар мине күрми, балаларга игътибар юк дип. Нишләп шулай иттем икән, нигә тегеләй эшләдем икән? Ул дөрес хәл, хатын-кыз зур, олы кеше уйларга тиеш, дөрестән дә, ничек бала белән аралашырга, ничек аны барып җибәрергә, ничек тәрбияләргә, шулай бит. Һәм инде әлбәттә минем шулай ук бик күп вакытлар булды, менә мин балаларга күп вакыт игътибар бирмим дип уйлаганым да бар. Анарысын сыр түгел, мин Самара белән Казан арасында 10 ел яшәдем. Һәм 10 ел йөрдем менә шу ике шәһәр арасында. Минем гел сумка җыелган иде, чөнки ул вакытта мин телевидениедә дә эшли идем, филармониянең солисткасы да булып эшләдем 18 ел. Шуңа күрә тормышка чыккач, инде шуннан еш кына атнага бер 3-4 мәртәбә точно йөрергә туры килде. 350 километр. Һәм инде балаларны утыртып килгәнем дә бар, калдырып та киткәнем бар. Менә шушы вакытта ирем миңа бик зур итеп ярдәм итте. Беренче баланы ул үстерде дип әйтсәм дә була. Садикка да йөрде, 8 мартта сөйләгәне бар. Бүтән хатын-кызлар утыра инде, әниләр, шулай бит. Һәм минем ирем. Инде улы малай ниндидер сюрприз ясаган инде. Шулай бит, алар барысы да группа белән бергә ясаганнар. Һәм тәрбияче әйтә инде. Хәзер әниләргә бүләкләребезне тапшырабыз дигәч, радиога әйтә, минем яныма чаба-чаба килде дә, миңа шушы чәчәкне тапшырды, чөнки әнисе башка балаларның әниләре утырган, ә минем инде ирем. Һәм ул аңа грамоталар да гел бирделәр. Менә безнең образцовый әтиебез дип. Шуңа күрә Гафу итегез, бүлдерәм, ул вакытта сез Самарада яшидегез. Әйе, менә без Киевгә киткәч бит инде Самарага күчтек, һәм минем балам да, ике балам да анда туды. Шулай итеп Казанга килеп йөрергә туры килде күп кенә, менә эш буенча инде. Менә шулай итеп инде икенче балам тугач, без Казанга күчеп Казанда урнаштык, һәм инде бүгенге көндә гаиләбез белән Казанда гына яшибез. Шуңа күрә вот чувство вины дигән әйбер әлбәттә ул бар. Һәм миңа кайчак улы малай да әйткәне бар. Вот, ты уезжала. Демәк, аның эчендә калган. Шуңа күрә менә бүгенге көндә мин аларга күбрәк алар белән булырга тырышам. Күбрәк идея булырга тырышам, озакка чыгып китмәскә. Һәм икенче яктан минем улы малай белән сөйләшкәнем бар. Менә ул шулай дип әйткәч, менә әни син кайдыр җыйнасың, син китәсең, мен әйтәм, улым, ә менә синең иптәшеңнең әнисе медсестра булып эшли. Шулай бит. Ул дежурствога китә, төннәр буе. Ул төннәр буе юк. Ул иртә китә, 5-тә, 8-дә кайта, көне буе син аны күрмисең. Аның үз эше, шулай ук иптәшең аны күрми. Укытучы булса, шулай ук иртәдән төнгә хәтле балалар күрмиләр әниләрен, шулай бит. Юрист булсын, бухгалтер булсын, көн сайын эшкә йөреп, иртән китеп кич кайта әниләр. Мин әйтәм, менә аңлатам инде. Мин барып кайтам да, аннан озак кына сезнең белән идея. Көндез дә идея, мин кич тә әйтәм, сине каршы алам. Шулай итеп әкрен генә инде без уртак ниндидер фикергә килдек инде аның белән. Менә иҗатны ташлап, ниндидер бизнес белән шөгыльләнәсегез килмәдеме? Юк, чөнки мин иҗат кешесе, иҗатны яратам.
сәхнәне яратам. Аннары соң һәр кеше үзенең эше белән шөгыльләнергә тиеш дип уйлыйм. Әлбәттә инде андый теләк булса, бәлкем мин ниндидер шундый бизнес белән бәйле эш уйлап чыгарган булыр идем. Ничектер теләк булмады, юк. Ә сезнең өчен шоу-бизнес ул керемле кәсепме? Әлбәттә. Әлбәттә инде минем иптәшем шикелле аның хәтле булдыра алмыйм һәм булдырырга теләгем дә юк. Ул ир кеше һәм ул безнең тормышны алып бара, гаиләне алып бара, җитәрлек дигәндәй, шуңа күрә теге изелергә кирәкми, Аллага шөкер. Әмма ләкин минем эшем теге бушлай гына йөри торган түгел, Аллага шөкер. Мин үземә, мәсәлән, теләгән әйберне алып кия алам, теләгән җиргә бара алам, балаларыма шулай ук ала алам теләгән әйберне. Аллага шөкер. Күпме булса да, әлбәттә, керемле. Тормыш иптәшегез иҗат кешесе түгел. Ул иҗат кешесе түгел, иҗат белән бөтенләй бәйле түгел һәм миңа хәтле ул иҗатны бик белеп тә бетермәде. Ул татар җырлары белән ничектер кызыксынмаган, чөнки Самарада яшәде бит инде, анда татар эстрадасы, аның хәтле пропаганда эшләнми, шул инде минем белән танышкач, ул уже игътибарлыгына Самарада телевидениедә анда шул телеканалларны табып күзли башлады, карый башлады, белә башлады, таный башлады. Һәм инде хәзер инде кайчак миннән дә күбрәк белә дип әйтсәк тә була. Татар кешесе инде. Әлбәттә. Һәм сез өйдә нинди телдә аралашасыз? Сыр булмасын, русча. Күбрәк русча. Татарча да, но күбрәк русча инде. Әлбәттә, чөнки ул шәһәр егете, мин шәһәр кызы. Ул Татарстаннан читтә туган, бик читтә һәм инде рус телендә, рус мәктәбендә укыган. Мин дә шулай ук Татарстаннан бик ерак Воркута шәһәрендә, северда туган. Анда инде татарның т хәрефе дә булмаган. Җырларда, телдә бер нәрсә дә анда ишетелмәде. Шуңа күрә минем уйлавымча, менә бүгенге көндә бик күпләр тиз итеп кенә әрләп куялар. Үзләре Татарстанда туып, үсеп, татар телен оста белеп, татарча укып, әйме тиз генә кешене тәнкитләп куялар. Менә татарча белми, татарча язмый дип. Нигә менә әгәр дә читтә туган татар кешесе шулай ук татар иҗатына омтылса, татар телен, татар көйләрен яратса, ул кешене бетереп бәргәме инде? Аны бөтенләй сызып атыргамыни? Шуңа күрә минем уйлавымча, аны хәтле кырыс карарга түгел, ул сорауга. Алсу, безнең телеканал музыкаль булгач, без әлбәттә синең иҗатың хакында да сөйләшергә тиешбез. Син концерт сезоны башында гөрләтеп юбилей концертыңны уздырдың. Аллага шөкер, чөнки иҗатыма 20 ел тулды дип әйтик. Һәм инде мин бүтән көчемне җыеп, бүтән яңа һәм элекеге җырларымны, хит булган җырларымны шулай туплап, программага җыеп, әзерләнеп, матур гына, Аллага шөкер, үткәреп җибәрдек пирамидада. Синең иҗатыңда Аяз һәм Алмаз исемнәренә багышланган җырларың бар. Алар кемнәр соң? Алар беркемдер дә түгел. Менә шундый текст белән миңа җыр тәкъдим иттеләр. Шуңа күрә монда бер нинди дә сер юк. Ирем исеме дә түгел, балам исемнәре дә түгел ул. Алмаз инде шундый текст белән ул шундый җыр барлыкка килде. Аязым инде ул шулай ук аязларга багышлапмы инде, менә аязым, кояшым, матурым дигән сүзгә игътибар итеп язганнармы инде миңа ул җырны. Менә шулай популяр булып китте ул җырлар, шуңа күрә җырлыйбыз. Һәм инде әлбәттә бик күп кешеләр менә үзләренең балаларына, ирләренә багышлап шулай ук тыңлыйлар, сорап алалар, һәм инде тыңлаталар. Менә шулай. Быелгы менә алдагы концерт сезонында син тамашачыларыңны нәрсә белән шаккаттырмакчысың?
Минем шок катырырга дигән андый цель, программа юк. Мин просто менә үземнең иҗатым белән шөгыльләнәм, үземә теләгән җырлар җырлыйм, теләгән кием киям дигәндәй, кемгәдер ярарга, кемгәдер теге зур итеп стадионнар җыярга дигән хыялым бер кайчан да булмады. Бүгенге көндә мин канәгать. Үземнең публика бар, үземнең күпме әзме тамашачым бар. Алар минем җырларны аңлый, кабул итә, таный, уртаклаша минем ниндидер күңелемдә булган хисләрем белән. Шуңа күрә мин шуңа бик ризамын, канәгать. Аллага шөкер. Менә бүгенге көндә шулай ук матур итеп иҗатымны әгәр дә дәвам итеп барсам, мин шуның белән канәгать менә. Тамашачылар тарафыннан тәнкыйтьне күп ишетергә туры киләме? Төрлечә була. Менә мәсәлән, соц шелтәрләргә килгәндә, бит инде хәзер без барыбыз да шунда утырабыз дигәндәй, анда инде бик күп кеше хәзер, хәтта әбиләр дә, яшьләр дә шунда барысы да. Әлбәттә инде бик күп кеше үзенә бернинди киртә куймый, теләгәнен әйтеп куя. Менә үземнең битемдә, аккаунтымда бик күп начар комментарийлар язалар дип әйтә алмыйм. Шунда бер булса, инде ике булса. Әмма ләкин алар юк дип әйтеп булмый. Әйтәләр бит менә син белмәгәнең тагын да, лучше белмәскә. Шуңа күрә мин дөрестән дә ишетмәскә тырышам, белмәскә тырышам. Менә мин казымыйм, эзләмим, кайчак укымыйм. Чөнки менә сыр түгел, коллегалар арасында да без бит инде иҗат кешеләре барбер, нечкә күңеллеләр, шулай бит бик күп артистлар менә кемгә теге начар әйберләр язганда бик бурчылалар инде, әлбәттә. Һәм күңелләренә якын алалар, кайберләре менә ничектер әйтеп тә куя. Шуңа күрә менә минем әйтәсем килә безнең хөрмәтле тамашачыларыбызга, бераз йомшаграк булыгыз дип, менә шундый теләгем. Беләсезме, менә мәсәлән, мин үзем шул ук Инстаграмга кирип карыйм, башка кешене, коллегамны, яисә Россиядагы ниндидер җырчы. Минем бер кайчан да абсолютно менә миңа барыбер, нинди төскә ул иренен буяган, нинди чалбар ул кигән, нәрсә ул кая барган. Менә шушы әйберләрне мин шул хәтле яратмыйм. Аннарсын менә туганнар арасында, кеше арасында сүз чыкса, кайберләре бик күп теге беләселәре килә. Син беләсеңме, менә шулай булган. Тегендә кем менә шулай эшләгән. Бу хәзер кем белән яши? Менә шул әйберне мин яратмыйм. Сорашмыйм, шөгыльләнмим ул әйбер белән, беләсем дә килми. Чөнки минем үземнең, Аллага шөкер, тормышымдагы дөньям шул хәтле разнообразный һәм яркий, гафу итегез русча әйткәнгә, шул хәтле мин үз гаиләм белән яшим, үз тормышым белән яшим. Менә иң мөһим минем өчен ул минем гаиләм, минем тормышым, минем дусларым, минем коллегаларым. Нәрсәгә миңа белергә, кем андай кая барган, кем нәрсә эшләгән, нинди кием кигән, ничек кемгә нәрсә әйткән. Кайбер кешеләр менә только шулай бер белән генә яшиләр. Димәк, үзләренең тормышларында ниндидер дип әйтик, бушлыкмы инде. Шуңа күрә тиз генә тәнкитләп, ямьсез сүз әйтеп, кешенең күңелен калдырырга ярамый. Уйлап язырга, уйлап сөйләргә кирәк. Тапшыруга әзерләнер алдыннан мин дә синең Инстаграм карап утырдым. Карыйм, былтыргы елның август айына төшеп җиттем һәм син анда пост куйгансың, тоткан уразаларыбыз кабул булсын дигәнсең. Һәм бер-ике фотографиядан соң син кыска шортикта басып торасың. Шушы ураза вакытындамы? Ураза узгач инде. Мин бит беләсезме, мин фанатик түгел беренчедән. Мин яулык киеп дингә, дин юлына басып, менә мин йөрим дигән кеше түгел. Әлбәттә, мин шортикта киям. Әлбәттә, мин үземнең Инстаграмны әбиләр өчен мин алып бармыйм. Мин ул Инстаграмдагы битлекне үзем өчен алып барам. Беләсезме? Бу мин. Менә мине кабул итәсезме, юкмы? Бу мин. Сез миңа кирип карыйсыз, ул минем дөньям. Мин кемгәдер ярарга тырышып,
фотолар куймыйм. Фотоальбом бу демәк. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын дигәндә, анда ураза вакыты иде. Һәм әлбәттә без уразаны Аллага шөкер мин тоттым. Әтиләр, әниләр килде, алар динле кешеләр. Әлбәттә мин ашлар уздырганда яулык та киям, өстемә дә каплыйм, кулларны да озын күлмәк тә киям, хөрмәттән. Әлбәттә инде менә укыган кешеләр, ашка җыелган кешеләр әлбәттә җирендә шортик кию урынны түгел, шулай бит. Ләкин шуңа карамастан диңгезгә барганда 40 градуслы эсседә мин шортик та киергә мөмкин, кыска юбка да киергә мөмкин. Минем ир миңа киртә куймый. Ул ничек әйтик инде? Мәсәлән, пока син яшь, пока синең аякларың матур, ки дип әйтә. Менә шуңа күрә кемгә монда ярарга күбрәк? Улларгамы, иреңәме, яшьләргәме? Мин менә ничек телим, шулай киенәм. Пластик операциялар хакында да сөйләшәсең килә. Син бу адымга ничек карыйм? Пычакка керү ул бик начар әйбер дип уйлыйм, һәм бик менә беләсезме, менә шуңа күрә, менә әгәр дә дин турында сөйли башласам, ул теманы ничектер ул бик авыр тема. Бик фәлсәфи һәм бик объемная тема. Менә әгәр дә уйлый башласаң, нәрсә гөнаһлырак икән? Пычак астына керүме, мәсәлән, операция ясавымы, битеңне үзгәртү, шортик киюме? Мәсәлән, минем өчен шортик кию бер нәрсә дә түгел, ә менә пычак астына керү ул минем өчен бик ниндидер зур адым һәм килешми мин улай бер белән. Шуңа күрә ниндидер бер комментарий бар иде. Берничә ел элек, анда әле миңа 36 яшьләр иде, 30 яшь иде микән инде. 50 яшьтә мондый яшь булмыйлар инде, булай яшь күренмиләр инде. 50 яшьтә бу моның хәтле яшь күренгәч операция ясагандыр инде, подтяжка да ясагандыр, тешләрен дә алыштыргандыр инде дип кемдер язганы бар. Анысы ишеткәнем бар. Бүгенге көндә инде улай берне ишеткән юк, бардыр. Әйдер эшләтү теләге булдымы менә? Кайсыдыр җирегезне үзгәртү теләге? Мәктәптә укыганда мин барысына да әйтә идем, үскәч мин борынымны үзгәртәм дип. Үз борынымнан шул хәтле мин ялайдым. Ул минем өчен ниндидер грузин борыны иде. Мин Кавказ илләрендәге хатын-кызларга ошаган дип бик уялайдым үземнең борынымнан. Һәм үскәч мин үзгәртәм, былай иттерәм, тигеләй иттерәм дигән фикерләр белән йөридем, дус кызларыма шулай сөйләп. Инде олыгая башлагач, инде кызлана башлагач, ул комплекс ничектер юкка китте һәм бүгенге көндә мин үземнең борыным белән бик горурланам, чөнки ул минеке генә. Һәм башка кешедә андый борын юк. Димәк, шулай булырга тиеш. Шулай. Динне еш искә аласың, хәтта мин бер элекке интервьюларымда да укыдым, сезнең өйдә портретлар да эленеп тормый икән. Чөнки мөселманнарда бит инде портрет элү дөрес түгел диләр. Шулай дисәң, авылга килгәч инде, менә авылга кайтасың, һәрбер өйдә элеккеге тишкән әби бабайларның фоторәсемнәре эленеп тора. Инде менә безнең Коръән буенча кеше рәсеме, кеше сурәте эләргә ярамый дип әйтәләр, шулай бит. Безнең әти ырша аның өчен. Шуңа күрә өйдә безнең портретлар юк, фотолар юк. Бер портрет миңа бүләк иткәннәр иде, үземнекен Мәскәүдә. Мин инде аны читкә куеп, шулай күренмәгән җиргә генә куеп саклап торам. Шулай ук Инстаграмда куйган постларыңның берсе, ул дошманыма иң шәп җавабым, ул минем уңышым дип куйгансың. Димәк, дошманнарың бар? Мин яздым дошманыма түгел, дошман өчен иң зур җавап ул башка кешенең уңышы. Синең уңышың дип.
аны теләк итеп тә яздым. Һәм инде әлбәттә дошманнар күп дип әйтәсем килми. Дошманнар күп дип уйламыйм. Мин шулай уйлыйм инде. Шанам, юктыр дип. Кем белгән аны? Шулай бит. Чөнки дошман ул бик авыр сүз, ул бик шундый ничек әйтергә инде. Дошман булыр өчен анда, я не знаю, шул хәтле яратмаска, күрә алмаска кирәк кешене. Бергә теге фикерләр туры килмәгән, карашлар туры килмәгән, көндәшләр бар дип әйтергә мөмкин. Ә дошман, белмим. Булмаса ярый инде ул дошманнар. Шуңа карамастан, дөрестән дә мин бу фикер белән килешәм. Чөнки кемгәдер усаллык эшләп, менә син миңа шулай, ә мин сиңа менә тагын да шундый җавап бирәм дип йөрсәң, әйеме, ул усаллыкны син җыя гына барасың. Ә менә үз өстеңдә, үз уңышларың өстендә эшләсәң һәм уңышлы булсаң, менә шушы вакытта андый кешеләр алар үзләре юкка чыга. Ә тормышыңның кайсы мизгелләрен оялып искә аласың? Ой, андыйлар күп. Мәсәлән, Мәсәлән, мин бик читтән кырыс кеше булып күренсәм дә, минем якын кешеләрем белә. Мин бик шаярырга ярата торган кеше. Мин җырлый алам, сикерә алам, бия алам, шунда кайбер кеше аны күрсә аңламастыр да дип уйлыйм. Шуңа күрә мин кай вакытта уйлап куям, әйтәм, что-то бик слишком монда мин итенгәнмен, скромныйрак булсам да яраган булыр иде дип. Аннарысын, андай берләр күп инде. Мәсәлән, минем ирем. Без бер авылга кайта идек җәй вакытында, әбиләр, бабайларга. Өйләребез безнең күрше. Һәм без кызлар белән җыелышып, без бәләкәйләр, безгә әле 9-10 яшьләр, ул инде егет кеше. Ул мине 7 яшькә олырак, һәм аңа 17 яшь. Ул армиягә җыена. Һәм без кызлар белән гел ниндидер аңа ниндидер нәрсәләрдер эшләргә уйлап чыгара идек. Мәсәлән, әйдә Радикны кызлар әйтә, без чакырабыз. Ә син белән нәрсә эшлисең дип. Шундай берләр уйлап чыгара иде инде. Менә бүгенге көндә миңа уят, улай берне искә төшерергә, без бергә сөйләшкәндә дә шулай искә төшереп алабыз. Әйтәм, син ул вакытта нәрсә уйладың? Ну и глупая дип уйладым ди. Мәсәлән, менә шундай әйберләр, белмим. Андый әйберләр һәр кешедә бар дип уйлыйм. Һәм акыл булган кешедә андый әйберләр еш килеп чыгадыр дип уйлыйм. Менә үз-үзеңне ничектер бераз тәнкитләү, нигә шулай эшләдем микән, я мондый булдым микән дигән вакытлар. Шуңа күрә бөтенсен искә төшереп булмый инде. Дөрес аңласам, син җитди динле гаиләдә тәрбияләнгәнсең. Әйе, минем әти белән әни алар икесе дә намазда, 5 катлы намазда, һәм сеңлем дә шулай ук. Әтинең әтисе, минем бабай ул мулла иде. Бүгенге көндә минем әти шулай ук мулланың уң кулы дип әйтик. Безнең мәчетебездә, Ульян шәһәрендә. Әтиәнең сиңа да алсу яулык бәйлә булды, җитте булай йөрергә дип әйткәннәр булмадымы? Менә Аллага шөкер, әти белән әни алар бер кайчан да минем иҗатыма киртә куймадылар. Минем үземнең акылым китә. Бер кайчан да җырлама, чыкма. Минем әти әйтә, син менә шундый уже дәрәҗәдә һәм син шундый яшьтә хәзер һәрберебез үзебез җавап бирәбез. Нәрсә өчен, шулай бит. Әлбәттә инде матур гына кирен генә әйтеп куялар. Менә намазны укырга дип. Менә әзгенә инде озынракны киергә, анда кыпларга, монда кыпларга дип әйтеп куялар, матур гына кирен генә. Ниндидер мисаллар туры китерәләр. Күбрәк инде безнең балаларга дин турында сөйлиләр, мәчеткә алып баралар малайларны. Без бик күп бәйрәмнәр үткәрәбез инде. Шундый дин бәйрәмнәре. Хәзер инде әтине тыңлап, без туган көннәрне дә ничектер зурлап үткәрмибез. Мин әти белән килешәм, ул дөрестән дә кеше бер генә туа, бер генә бу дөньядан китә дигән әйбер белән килешәм. Ел сайын сөенеп, мин тудым дип йөрү ничектер дөрестән дә минем уйлавымча
әйбәт түгелдер дип. Әмма ләкин без бит инде светское общество. Шулай бит. Без уже башка замана кешеләре. Шуңа күрә безнең культура шундый инде хәзер. Яңа елда үткәрәбез без, бөтен кеше туган көнен үткәрә, синең дә үткәрәсе килә. Шулай бит. Шуңа күрә дин буенча барсаң, анда инде бөтен нечкәлекләрне, әйберләрне үтәргә кирәк. Әмма кашанда булса, Алла бирсен. алсу абыстай булып йөрәмен дип уйлыйсың. Белмим. Ходай күрсен, Алла бирсен. Алла бирсен, дин юлыннан басып, дин юлыннан китәргә Ходай Тәгалә үзе насыйп итсен. Бүгенге көндә инде иң мөһиме үз-үзең белән ниндидер менә гармониядә яшәргә һәм Худайның барлыгын белергә. Алсу тагы да бер тапкыр әни булырга, кыз балап кайтырга теләгең юкмы? Ходай насыйп итсә, теләгем бик тә зур. Ул инде шулай ук безнең кулда түгелдер дип уйлыйм. Шуңа күрә без үзебез өч кыз гаиләдә һәм мин бала чактан ук өч бала булуына хыялландым. Ә инде тормышка килгәндә, аның бик күп үзенең нидедер сәбәпләре бар, шулай бит. Шуңа күрә вакыты җитсә, Ходай насыйп итсә, Алла бирсә, бәлкем булыр да. Алсу сиңа матур формада калырга нәрсә ярдәм итә? Матур формада сез инде фигурага килгәндә, актив булу. Актив булу, чөнки мин бер урында тормыйм, гел кайдыр чабам, гел нәрсә беләндер шөгыльләнәм, гел рульдан чабып чыгам, бер җиргә, икенче җиргә барам. Ансы бер, икенчесе әлбәттә инде спорт белән шөгыльләнү. Спорт белән мин шөгыльләнәм 2002 елдан башлап, ул инде 17 ел була, шулай бит. Һәм бер кайчан да калдырганым юк спорт залны. Бала тугач та, бала туганнан соң да балаларыма эш айтылуга мин спорт залга шулай ук йөгердем. Һәм кирәк өчен түгел, мин яратам спорт залга йөрүне. Миңа ул җитми. Миңа энергия җитми. Менә монда мышцы булсын, тегендә майлар китсен өчен түгел. Ә менә миңа энергия җитми. Мин әгәр дә атнага 1-2 мәртәбә спорт залга барып килмәсәм, мин үземне менә мишок була бит теге бәрәңге белән, или нәрсә белән анда, ун белән, менә шулай хистәм үземне. Инде авыр булса да, барасы килмәсә дә, мин үземне шунда спорт залга үтеп барам инде үземне. Һәм канатланып очып кайтам спорт залдан соң өйгә. Әлдә бардым. Спорт залда нидер групповой занятиялар дип әйтәләр. Юк, групповойларны мин яратмыйм, мин беговой дорожка. Юк. Үзем генә, менә үземнең схема буенча, тренер биргән схема буенча, күп еллар элек, ул тренер хәзер исән дә түгел инде, ул миңа бер программа язып бирде. Менә шушы программа буенча, ул гади гына, шушы программа буенча мин тәртибе буенча шулай үтәм. Где-то 1 сәгать, вакытым булса, сәгать ярым. Һәм менә хәзер серләремне ачып бетерәм инде мин. Шуннан соң обязательно саунага барам, саунада утырам, тирлим. Һәм инде әгәр дә тагын вакыт булса, массаж да ясатам. Менә шушы вакытта ул ялда, ул фигурага да файда, һәм инде ничектер менә энергия да өстәлә. Алсу, бу тормышта дусларың күпме? Эстрадагы дуслыкка карашың нинди? Аллага шөкер бик күп. Дуслар бик күп. Һәм мин аларны чын дуслардыр дип уйлыйм үземчә. Аллага шөкер, коллегаларым белән бик әйбәт аралашабыз. Менә 18 ел әйттем бит инде, без филармониядә эшләдек. Ул минем коллегаларым мине котлап киттеләр концертымда. Безнең арада Аллага шөкер бер кайчан бер нинди нидидер усаллык, начарлык, нидер кара мәче узып китмәде безнең арада. Бүгенге көндә дә матур гына аралашып яшибез без. Безнең артистларны, филармониядагы артистларны сез беләсез инде, Зөләйлә Төркеме, Алсу Фәридә, Лилия Муллагалиева, Эльвира Хайруллина, Имамиева Гөлшат, менә без барыбыз да дус яшибез. Барыбыз да бер тирәдәрәк башлап җибәргән идек. Иҗат юлларыбызны бер-беребезгә ярдәмгә килергә тырышабыз. Мин аларны чын дусларым дип саныйм.
Һәм бүгенге көндә, әлбәттә, шулай аралашып яшәргә Ходай Тәгалә насыйп итсен безгә күп еллар тагын. Резидә Шәрәфиева, әлбәттә, минем якын дустым. Алар белән сезнең арада кара мәче узмаган. Башка эстрада артистлары арасында? Әлбәттә, төрле хәлләр булды, әлбәттә. Яшереп булмый, менә шундый якты дөньяда яшим дип әйтеп булмый, гел чәчәкле, кояшлы дип. Төрле вакытлар булды, әлбәттә, усал сүзләр ишетергә дә туры килде. Аны кешеләр безнең аз түгел. Мин үземне в обиду не дам. Бер кайчанда үзем өчен тора алам, Аллага шөкер. Мин үземә ямсыз начар сүз әйттермим. Усал начар сүзләр әйткән кешеләр әлбәттә булды. Мин бәлкем җавап та биргәнмендер. Чөнки җавап бирә беләм. Шуңа күрә ул кешеләр үзләре беләләр. Һәм үзләренең усаллыкларында шунда буталып, капланып яшәсеннәр. Алсу, сез бик эмоциональ кеше, Менә кем беләндер сугышканыгыз булдымы? Сугышкан булмады, юк, Аллага шөкер. Физик яктан дисезме? Юк, Аллага шөкер, мин үземне хатын-кыз дип саныйм, һәм мин бер кайчан да суккан юк бер кешегә дә, һәм Аллага шөкер, миңа да андый теләк белән килгәннәре юк. Ләкин инде Димәк, сүз көрәштереп кенә дә төрле хәлләр булды, әлбәттә. Бу тормышта синең иң зур хыялың ул нинди хыял? Иң зур хыялым минем бар. Иң зур хыялым. Ул хыял турында мин аны ичимдә йөртәм, әйтмим ни за что. Менә тормышка ашса, әлбәттә, бөтен дөньяга мин аны әйтер идем. Әмма безнең тапшыруда сер калмаска тиеш. Әйтмим, ул минем зур хыялым. Һәм тагын бер хыялым бар. Ансын әйтә алам, әлбәттә, кыз алып кайту. Менә кыз табу, кыз алып кайту, ул минем шулай бер зур хыял. Син дә аңа исем дә уйлап куйгансың. Уйлап куйдым. Алар ике булды инде. Берсен бик яраткан идем, шатнану хәзер икенче. Хәзер икенче исем. Алсу, тапшыру ахырында әлбәттә мин сиңа хыялларың чынга ашуын теләп калам. Һәм мин сиңа иҗатта зур уңышлар телим. Тагы да син алда хит җырлар көтсен, тагы да матур дуэтлар көтсен. Рәхмәт. Сезгә шулай мине чакырганыгыз өчен зур рәхмәт. Менә шундый җылы элемтәдә гел булып яшик. Һәм инде сезнең ярдәмегез өчен Зоя бик зур рәхмәт. Һәм инде ТНТ телеканалына шулай ук зур уңышлар телим. Һәм безнең тамашачылар безне онытмасын, безнең җырларыбызны күбрәк тыңласыннар. Без инде үзебез яктан шулай ук тырышырбыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт.